الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөньяга рәхмәт булучы Җәмбер пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түлә белән чыккан салават шәйлсәбез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, инде менә шулай хәбәрләрдән ишетеп торабыз, күреп торабыз Мароккода, Магрибта, Ливиядә булган хәлләрне. Мароккода инде меңләгән кеше шул землетрясениедән вафат булды, җир тетрәүдән, ә инде Ливиядә меңләгән кеше батып вафат булды. Һәм бу җәмәгать шул Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Аллаһ Тәгалә моны шулай язган кешеләргә һәм аның шул Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләрдә үзенең бер хикмәте бар һәм гаделлеге бар. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә: "Ва ма нурсилу бил аяти илля тахвифан." Әгәр дә без шул бер аятлар, бер шундый газаплар җибәрсәк ди, аның мәгънәсе тахвифан. Бераз кешеләрне куркытып кую. Бераз аларга искә төшерү. Нәрсәне искә төшерә? Иң беренчедән җәмәгать кыямәтне, ахирәтне искә төшерә. Бу дөнья вакытлыча икәнлеге турында, без монда вакытлыча һәм безнең теге нинди фикеребездә булса да без булдырабыз дип, шундый нәрсә килеп чыгарга мөмкин, бер нишләп тә булмый. Әллә нинди биналар төзәсәң дә, әллә нишләп бетерсәң дә, Аллаһ Тәгалә кодрәте бөтен нәрсәне бетереп куя. Һәм инде җәмәгать шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның турында нәрсә диде? Ла тақуму саату хәтта югбаду илму ва таксуру залазил ва ятақаррабу заману ва тасхару фитан ва яксуру харж. Кыямәт көне килмәс ди, хәтта ди гыйлем югалганчы. Һәм ди шул җир тетрәүләр күбәйгәнче. Һәм вакытлар ди кыскача, кыскарачак. Һәм фитнәләр күбәячәк. Һәм ди шулай ук үтерү күбәячәк. Менә бу кыямәт көненең шулай галәмәтләре. Һәм менә шундый вакыйгалар булгач, без инде шулай сизеп белеп торырга тиеш җәмәгать кыямәт көне якыная икәнлеген. Аннары җәмәгать шул нәрсәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу әйберләр ни өчен кирәк? Шул теге кешеләрнең гөнаһларын туктатыр өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында әйтә, "Факуллан ахазна би замбихи фаминхум ман арсална алейхи хасибан." Һәм һәрбер кешене ди, без аның гөнаһы өчен аңар җәзасын бирдек ди. Һәм ди кемгәдер без җибәрдек э, яң, таш, э, ташлы яңгырлар. Теге таш белән яңгыр иттереп, күктән төшеп, кешеләр һәлак булдыра алды. Һәм кемнедер ди без бер куркыныч тавыш белән юкка чыгардык. Һәм кемнедер ди без шул җир йоту белән юкка чыгардык. Һәм шуларның арасында булды кем батып үлде. Һәм Аллаһ Тәгалә ди бер кемгә дә золымлык китермәде. Ләкин ди алар үзләре үзләренә шул золымлык китерделәр ул кешеләр. Үзләренең гөнаһлары белән. Шул гөнаһларын туктатыр өчен Аллаһ Тәгалә аларга менә шул әйберләрне җибәрде. Ләкин җәмәгать бүгенге көндә без менә шул әйберләрне күргәч, без аның турында онытабыз. Күп вакытта без уйлыйбыз, нәрсәсе бар инде бу шул э, теге табигатьнең бер күренеше. Шулай инде менә табигать теге климат үзгәрә, засуха була дип инде без инде төрле-төрле шулай сәбәпләрне күрәбез бүтән яктан. Менә бу нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә җибәрде икәнлеге турында онытабыз, җәмәгать. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлам ул җәмәгать бер кашан да аның турында онытмый иде. Аның аерым үзенә бер догалары бар. Без аларны белергә тиеш, онытмаска тиеш, кулланырга тиеш. Кашан бераз катырак җил чыкса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлам нишли иде? Дога кыла иде. Я Раббым, шул чыккан җилнең хәерлесен бир һәм аның эчендә дә безгә хәерлесе килсен, һәм ул китергән нәрсә дә безгә хәерле булсын. Менә шундый догасы бар. Һәм ди безне сакла шул җилнең начарлыгыннан, аның эчендә булган начарлыгыннан һәм безгә китерә торган нәрсәдән начарлыгыннан э, сакла ди безне шул җилнең. Менә шул сүзләрне җәмәгать кулланырга кирәк. Яра гарәпчәсен өйрәнә алмыйбыз, шул татарчасын әйтсәк, урысчасын әйтсәк, ансы да җитә. Ләкин күңелебездә менә шундый бер фикер булырга тиеш. Хәтта бераз генә җил күтәрелсә, безнең инде туктале, бу бит Аллаһ та җибәргән нәрсә. Бу безгә бер зыян китерергә мөмкин, бер изгелек китерергә мөмкин. Ә инде җәмәгать шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу вакытында болытлар килә башласа, Пәйгамбәрбез бөтенләй саллаллаһу алейһи урын тапмый иде. Һаман кайгырып йөри иде. Чыгып карый, өйгә керә, монда бара, тегендә бара, монда утырып тора, тегендә басып тора, һаман болытларга карап тора. Аннары болытлар килеп җиткәч, яңгыр ява башлагач, пәйгамбәрбез шатлана иде. Тынычланып китә иде. Елмаеп куя иде. Шунда Айша хатыны моны күрде, сизде моны. Бер тапкыр шулай булды, ике тапкыр шулай булды, өч тапкыр шулай булды. Болытлар килгәндә, шунда сорады Айша радиаллаһу анха, "Эй, пәйгамбәребез, сез нишләп болай үзеңне тотасың?" дип, болытлар килә башлагач. Һәм шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә, нинди нәрсәне искә төшерде? Шул гад кавымның хәлен. Аларга да болыт килгән һәм Аллаһ Тәгалә шунда ди, бу бәлки ди, Айша әйтте, бу бәлки гадның хәленә калмас өчен ди, мин кайгыртам ди. Һәм Аллаһ Тәгалә аның турында Коръәндә әйтте, бу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм Айшага укый. Әгәр дә ди, алар кашан алар күрделәр, аларга килә торган болытларны, алар әйттеләр, бу безгә хәзер яңгыр китерәчәк. Аларга шул Гад кавымның пәйгамбәрләре Гад әйтте, Аллаһтан газабы сезгә киләчәк. Һәм шунда болытлар килә башлады. Һәм алар әйтте, бу бер нәрсә түгел. Хәзер бу гади болытлар безгә китереләр яңгыр, һәм без теге исән калабыз дип алар шулай әйттеләр. Гарит мумтина. Бәл хуа мастаҗалтум бихи рихун фиха азабун алим. Ләкин ди аларга менә бу болытлар, бу җилләр китерделәр ди Аллаһ Тәгаләнең газабын. Ул болытлар килгәч, нәрсә яуды? Таш яуды. Һәм бөтен кавымны юкка чыгарды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи менә бу аятны белеп, шул Аллаһ Тәгалә менә ул әйберләрне җибәреп тора дип аңлап, хәтта һәрбер болыттан куркып тора иде. Бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм гади кеше түгел, вахи иңә торган кеше. Ләкин ул да әйтә иде, бәлки, бәлки безгә дә Аллаһ Тәгалә газап җибәрәчәк. Кайгырып шундый менә үзен хәлдә тота иде. Аннары яңгыр ява башлагач, шатланып куя иде. Ә яңгыр килде икән, Аллага шөкер, ташлар яумады дип. Һәм инде җәмәгать шулай ук кайбер вакытларда кеше шулай уйларга мөмкин, ни өчен менә гарәп илләре бит инде. Магриб илләре, Ливия илләре, мусульманнар яши бит инде анда. Нишләп менә аларга шул газап төште микән дип. Җәмәгать монда бер дә аптырарга кирәкми. Ул менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм мисалы, икенчедән сахабәләр мисалы. Сахабәләр вакытында да инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм вафат булгач та, алар да шул мәсьәләне үткәрделәр. Җир тетрәвен дә күрделәр, вафат булдылар, шул төрле авырулар да чыктылар, потоплар да булды. Алар бит теге дагъват белән бөтен җиргә йөрделәр бит инде. Бөтен җирдә шулай йөргәч, алар инде шул нәрсәне күрделәр. Һәм монда инде бер дә аптырарга кирәкми, җәмәгать, Чөнки шул Аллаһтан газабы төшсә, беренчедән ул теге аерып тормый аннары. Менә бу шәһәрдә яхшы кешеләр яшиләр, менә начар кешеләр яшиләр, начарлар вафат була, яхшылар исән кала, юк. Газап төшсә, бөтенесенә төшә. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм аның турында да хәдисе бар, биш төрле кешеләр ди, алар шәһидләр булачак ди. Беренче ди шул бер бер чума кебек теге авырудан вафат булган кеше, аннары эче авыртып вафат булган кеше, аннары батып үлгән кеше, аннары кемгәдер теге өстән бер шундый таудан төшепме, бер өске җирдән төшепме яки бер таш өстән төшепме шулай вафат булган кеше һәм ди Аллаһ та юлында шулай көрәшкән кеше, алар бөтенесе шаһитләр ди. Бөтенесе шаһитләр. Менә монда да шулай Аллаһ Тәгалә газабын төшерә дә бер җиргә һәм шулар арасында бер яхшы кеше бар, намаз укучы кешеләр бар, Аллаһ Тәгалә танучы кешеләр бар. Шулай туктале безгә газап төшмәсен дип кайгыртучы кешеләр бар, ләкин алар да ул газап астына эләктеләр. Ул инде Аллаһ Тәгаләнең хикмәте җәмәгать. Шул кеше бәлки кыямәт көнендә аннары хисапсыз җәннәткә керәчәк. Һәм әле шатланачак андый хәлгә. Әй, Аллага шөкер, әле мин дөньядан менә шундый авыр хәлдә киттем. Шундый бер куркыныч әйбердән вафат булдым. Ә менә хәзер хисапсыз җәннәткә керәм дип, бу инде җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең хикмәте. Һәм инде безгә шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, бу ни өчен килә? Теге кеше шул үзенең нинди иманы дәрәҗәдә икәнлеген белер өчен. Теге нинди ул Аллаһ Тәгалә карата аның шул ышануы. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, дөреслектә ди, Җазасы биек. Җаза килә ди биек бәла белән, биек сынау белән. Һәм ди Аллаһ Тәгалә әгәр дә бер кавымны, бер халыкны яратса ди, аларга бер сынау бирә. Бер авырлык бирә, бер бәла бирә. Һәм ди әгәр дә кем шуңа риза булса, Аллаһ Тәгалә шул кешегә риза була. Әгәр дә кем ачуланса, шул авырлыкка, ул Аллаһ Тәгалә ди, аңар ул кешегә дә ачулана. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә ди? Ләнәблүән вә ләнәблүәннәкум бишәйин минәл хауфи вәл җуи вә нәкъси минәл әмвали. Дөреслектә без һичшиксез сезне тикшерәчәкбез, ди Аллаһ Тәгалә. Нәрсә белән? Бер өлеш белән курку белән, бер өлеш белән ачлык белән, бер өлеш белән сезнең ризыкларыгызны, малларыгызны, байлыкларыгызны киметү белән. Һәм ди, сезнең арагызда туганнарыгызны, якыннарыгызны вафат булу белән. Һәм сезнең шул үстергән җимешләрнең юкка чыгару белән. Ул бөтенсе Аллаһ Тәгаләнең сынавы, тикшерүе. Аннары Аллаһ Тәгалә бу аятны ничек бетерә? Вә бәшшири сабирин. Һәм сабыр кешеләрне шатландыр. Аларга шатлык булсын сабыр кешеләргә, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм инде җәмәгать менә шундый вакыйгалар, шундый авырлыклар килгәндә иманлы кеше нишләргә тиеш? Ул инде эш әйберне үзенең күңелендә, үзенең шул гамәлендә җыерга тиеш. Беренче нәрсә, ул инде Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә буйсына. Менә шулай килеп чыкты икән, бер нишләп булмый. Бу Аллаһ Тәгалә шулай язган. Икенчедән, җәмәгать буйсыну белән бергә нишли тагын? Ризалыгын белдерә. Риза була тәкъдиренә. Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, монда бер хикмәт бар. Әйе, миңа авыр, мин аны бәлки белмим ул хикмәтне, сизмим, аңламыйм, ләкин Аллаһ Тәгалә белүчерәк. Аның бер хикмәте бар. Ризалык белдерә. Һәм өченче нәрсә җәмәгать, өченче нәрсә сәбәпләрен дә онытмаска кирәк. Барбер без инде бер мәшәкать килеп чыкты икән, бер авырлык килеп чыкты икән, без аны чишергә тиеш. Без аны инде ничектер хәл итергә тиеш. Көч салырга тиеш. Болай гына кулны сылтап ярар инде Аллаһ Тәгалә тәкъдире, нәрсәсе булыр, шушы булыр дип, алай гына түгел. Барбер сәбәбен кылабыз. Аллаһ Тәгалә авырысын да бирә, шифасын да, дарусын да бирә. Әйе, кеше авырып китте икән, барбер сәбәп кылын, кылып, дарусын да эзләргә тиеш. Врачларга да барырга, дарусын да эчергә, сәбәп кылырга тиеш. Һәм инде менә бу Аллаһ Тәгаләнең шундый бер әмере, һәм инде менә шул безнең Кардәшләребезгә шул Ливиядә, Магрибта Аллаһ Тәгалә ярдәмнәр бирсен, вафат булган кешеләргә Аллаһ Тәгалә җәннәтләргә керергә насыйп итсен һәм инде шул аларга булган сынаулары, аларның гөнаһларын, кимчелекләрен чистартып, инде шул Аллаһ Тәгалә юлында баручылардан булырга насыйп итсен. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو جواد الكريم وسميع الدعاء.